Хөрмәтле Идел журналын укучы дусларыбыз, дорогие наши читатели, от всего сердца поздравляем вас с Новым годом. Кадерле дуслар, барыгызны да ихлас күңелемнән яңа ел белән тәбрик итәм. Идел журналы фикерле белүче, сәләтле яшьләрнең кайнап торган иҗат мәйданы. Яңа ел һәммәбезгә дә саулык, сәламәтлек, гаилә иминлеге, иҗат уңышлары, яңа идеяләр алып килсен. Һәр вакытта шундый шат күңелле булыгыз, йортыгызга бәрәкәт иңсен. Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына ирешеп яшәргә насыйп булсын. Илдә кризис дип кенә безнең күңелләр дә кризис кичермәсен иде. Киресенчә, кибет киштәләрендә бәяләр арта барган кебек, безнең күңелдәге матур хисләр, матур теләкләр дә яңа елда арта гына барсын. Бәйрәм белән! Идел дулкыннары яшь йөрәккә, яшь күңелгә бер кагылган икән, көттә тор бу гомерлеккә. Рәхмәт сезгә Идел журналы белән бергә булуыгыз өчен. Яңа елда да бездән Идел журналыннан аерылмагыз. Сездән кызыклы тәкъдимнәр, кызыклы фикерләр көтеп калабыз. Бәйрәм белән! Бәйрәм белән! Бөтен күңелсезлекләргә үч итеп, яңа елда да бергә булыйк, хөрмәтле журнал укучыларыбыз. Барыгызны да Идел дигән сихри дөньяга чакырып калам. Һәр бер каләм тибрәтүчегә, укучыларыбызга һәм әлбәттә Идел журналын әзерләүдә катнашкан редакция коллективыбызга иҗади уңышлар телим. Яңа идеяләр белән канатланып, алга таба да бергә шулай эшләргә насыйп булсын. Бергә булыйк, бердәм булыйк. Бергә булыйк, бердәм булыйк. Яшьләр, олылар, әбиләр, бабайлар, дуслар, егетләр, кызлар. Спасибо вам большое за то, что вы у нас есть, что вас становится все больше и больше. В этом году журналу «Идель» исполнилось 25 лет. Нас это очень греет, очень радует. Алла боерса, менә безнең яңа елдан, беренче айлардан ук яңартылган сайтыбыз ачылачак. У нас будут встречи, конкурсы, совместные мероприятия. Надеемся, что вы подпишетесь на наш журнал и будете его с удовольствием читать. Кемдә кем әгәр дә язылмаган икән, шушы соңгы көннәрдә почта бүлекләренә барып, рәхәтләнеп языла алачак. Радости вам, вдохновения, больших творческих удач. С Новым годом!